Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Әхмәтле авылында гомер кичерүче Багапова Гөлшат Ахметсафа кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны кызы Галия Айыповлар гаиләсе белән, кызы Талия Мансурова гаиләсе белән, улы Марат гаиләсе белән һәм Сайманнан Ибрагимовлар гаиләсе кода-кодагыйлары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез, сөекле әниебез гаиләдә икенче бала булып дөньяга туа. Авыл мәктәбен тәмамлап, Ульяновск шәһәрендә тегүче, моторист һөнәрен үзләштерә. Кулына дипломын алган яшь белгеч янәдән туган авылына кайта һәм авыл китапханәсендә хезмәт юлын башлап җибәрә. 44 ел элек әтиебез Ирфан Ниязетдин улын очратып матур гаилә коралар. Татулыкта 3 балалары, 2 кызлары Галия һәм Талия, уллары Маратны тәрбияләп үстерәләр. Декрет ялыннан соң әниебез страхование агенты булып 35 ел хезмәт итә. Хәзер инде Аллага шөкер лаеклы ялда. Бүгенге көндә аларның иң олы байлыклары оныклары Гүзәл, Юлия, Лилиана, Арслан, Тимур һәм Динар. Газиз әнкәебез, ягымлы әбекәебез, сине истәлекле гомер бәйрәмең белән котлап, сүзләрнең иң тәмлесен, теләкләрнең иң изгесен, иң ямьлесен әйтәсе килә. Һәр туартаң сиңа хәер-хөрмәт, бәхет, җан тынычлыгы алып килсен. Әниебез белән әтиебез гомер буе безгә олы өлгеләр. Аларны котларга сүзләр дә җитмәс шикелле. Чөнки бала ата-анага никадәр табынырга тиеш булса, без шуннан артык рәхмәтле булып табынганбыз. Оныклары өчен алар сокланырлык үрнәк гаилә. Безнең өчен яшәргә көч һәм дәрт бирүче газизларыбыз. Раббым, теләгебез бер генә. Озак еллар, әле шулай саулыкта, исәнлектә бергәләп гомер кичерик. Әниебезгә кайтып, аның назын татып, киңәшләрен ишетеп, кайчакта шелтәсен дә алып кайта алабыз. Бу безнең бәхет. Туган өебездә утлар яны үзе бәхет. Я Ходаем, бәхетебезне күпсенмә. Озак еллар бала булып калырга насыйп ит. Яраткан әниебез, котлы булсын синең матур туган көнең. Алда бәйрәмнәр сине бик күп көтсен. Әлеге бәйрәмнәргә җыелышып, бар бала оныкларын килсен. Юк ул синдәй әниләрдер. Син безнең иң җылысы, иң матур сөйкемлесе, иң кадерле назлысы. Безгә гомер бүләк итеп, тәрбияләп үстердең. Безнең аркада күпме син йокысыз төн үткәрдең. Рәхмәт әйтеп, алларыңда башыбызны иябез. Безне сагынып көткәнне кадерлебез, беләбез. Котлыйм сине туган көнең белән. Иң кадерле кешем, әнием. Ак карлардай ак бәхетләр телим. Күп шатлыклар телим сиңа мин. Син бит әни назлы кояш кебек, яктыртасың безнең дөньяны. Син булганга йокылар да тыныч, көннәрем дә уза бит ямьле. Котлы булсын туган көнең әни. Сәламәтлек телим иң элек. Насыйп булсын яшәү тынычлыкта, күреп бездән хөрмәт, игелек. Рәхмәтләрем чиксез сиңа әни. Синнән үрнәк алып яшим мин. Гел рәхәттә яшә, сөенештә. Иң кадерле, якын кешем син. Кадерле Гөлшат Ахметсафовна. Балаларыгыз юллаган теләкләр тормышка ашсын. Сезнең өчен алдагы җыр яңгырый. Юбилейем менә бүген узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз.
яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә иң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган